умоем, покушаем. Мы одеваем обязательно Артез на руки, потому что, видите, она загибает большой палец в ладошку. Кішкіне Амелияның һәр иртәсе менә шундай артез дигән махсус җайланманы киюдән башлана. Чөнки кул бармаклары һәм аяклары дөрес тормый. 2018 елда табиблар аңа сирәк очрый торган диагноз куйган. Бифункциональ аксымнар җитмәү. Россиядә Амелия шундый бердән-бер бала. Хәзер ул ятып кына тора, үзе хәрәкәтләнә дә, сөйләшә дә алмый. Выявили у Амелии вот как раз-таки 2 поломки генетические. Мәскәүдә тикшерүләр узганда Амелиядә генетик авыру икәнен ачыкладылар. Үзебездә тикшеренгәннән соң ДНКларыбыз абый сеңелнеке кебек булуын белдек. Хәзер безгә бала алып кайтырга ярамый. Детей нам больше уже нельзя иметь. Элегрәк Амелия хәрәкәтчәнрәк була. Башында үзе тоткан уенчыклар белән дә уйнаган. 2020 елда пандемия вакытында тернәкләнү узып булмады. Шуңа күрә баланың хәле начарланды дигән исә. Хәзер Амелия сызлануларга түзә алмый. Аның бөт сөяге чыккан. Кичекмәстән 2 аягына да операция ясарга кушканнар. Россиядә бу эшкә алынучылар бар. Тик аннары балага 4 ай гипста йөрисе. Табиблар мондый усулны киңәш итми. Шуңа күрә Польшада операция ясатырга булганнар. Анда икенче көнгә үк тернәкләнүне башлыйлар. Врачлар әйтләр, алай ясарга ярамый гипс белән. То что зак, аннары аяклары как атрофироваться итә. Вот. Без изли таптык вот Польшада то, что ясыйлар операцияны. Безнең знакомый бер семьяда бар. Алар Мәскәүдән Турцияга бардылар. Турциядан уже Варшавага килеп җиттеләр. Без проблем. Проблем юк. Мондый диагноз белән балалар гадәттә 2 ел яши ди табиблар. Амелиягә хәзер 6 яшь. Барысы да вакытында тиешле күнегүләрне эшләү, баланы дөрес дәвалау нәтиҗәсе дия тиянисе. Операцияны 18 майга билгеләгәннәр. Ул 5 сәгатькә сузылачак. Соңыннан Амелия 12 атна дәвамында Польшада тернәкләнү узарга тиеш була. Это может привести к либо некроз тканей мягких, либо ампутация конечностей. Да. Операцияны кичекмәстән ясарга кирәк, чөнки тукма күзәнәкләренә зыян килү ихтималы бар. Аяк кулларында кисергә мөмкиннәр. Ей больно на самом деле, то есть она испытывает боль. Кичкенә Амелиягә операция ясау өчен 4 миллион 500 мең сум акча кирәк. Хәзергә аның 1 800 меңен җыйганнар. Яшь гаилә битараф булмаган кешеләр ярдәменә өметләнә. Изге Рамазан аенда сез дә бу эшкә үз өлешегезне кертә аласыз. Акча күчерү өчен реквизитлар экранда. Изгелек җирдә ятмый. Индилә Хөсәенова, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы.